Сәлам дуслар, бу видео дәрестә без сезнең белән сүз төркемнәр турында сөйләшербез. Сүз төркемнәрне өйрәнү бик мөһим, ни өчен дигәндә, чөнки безнең сөйләм сүз төркемнәренә нигезләнә. Сезгә җиңел булсын өчен, аңлашылсын өчен кыскача схема ясап аңлатырга тырышырмын. Һәм шуны да әйтергә кирәк, сүз төркемнәрне өйрәнә торган бүлек ул морфология дип атала. Үзе сүз төркемнәр алар 3 төргә бүленәләр: мөстәкыйль сүз төркемнәре, бәйләгеч һәм модаль сүз төркемнәре. Мөстәкыйль сүз төркемнәре алар җидәү, ул исем, сыйфат, сан, алмашлык, фигыль, рәвеш һәм аваз ияртемнәре. Ни өчен аларны мөстәкыйль дибез? Чөнки аларның һәрберсе үзенчә яши, һәрбер мөстәкыйль сүз төркеменең үзенең махсус сораулары бар, үзенең махсус төркемчеләре бар, һәм алар җөмләнең кайсы да булса бер кисәге булып килә ала. Мәсәлән, исем ул предметны, затны белдерә һәм кем, нәрсә дигән сорауларга җавап бирә. Сыйфат ул предметның затның билгесен белдерә һәм нинди, кайсы дигән сорауларга җавап бирә. Алга таба сан ул предметның санын, микъдарын белдерә һәм ничә, күпме, никадәр дигән сорауларга җавап бирә. Алмашлык ул исем, сыйфат, сан, рәвеш кебек сүз төркемнәрен алмаштырып килә һәм шушы алыштырган сүз төркемнәренең грамматик билгеләрен үзенә ала. Фигыль ул эшне, хәлне, хәрәкәтне белдерә һәм нишли, нишләде дигән сорауларга җавап бирә. Рәвеш эш яки хәлнең билгесен белдерә, һәм ничек, кая, кайда, кайчан дигән сорауларга җавап бирә. Аваз ияртемнәре алар төрле тавыш һәм авазларга охшатып ясалган сүзләр. Мәсәлән, мәче ничек, нинди тавыш чыгара? Мияу-мияу. Аннары әтәч нинди тавыш чыгара? Кикрику һәм башкалар. Алга таба бәйләгечләр исеменнән үк аңлашылганча, алар җөмлә кисәкләрне, җөмләләрне һәм кушма җөмлә өлешләрне үзара бәйләү өчен кирәкле. Мәсәлән, кирәкле сүз төркемнәр, мәсәлән, теркәгечләр аларга керә һәм бәйлекләр. Теркәгечләрнең берничәсен укып күрсәтәм сезгә һәм ләкин мисалларын китерәм. Һәм бәйлекләргә керә белән, кебек, шикелле һәм башкалар. Татар телендә теркәгечләр һәм бәйлекләр алар күп. Алга таба ул модаль сүз төркемнәре. Модаль сүз төркемнәре алар сөйләмдә тойгы яки мөнәсәбәт белдерергә булышалар. Аларга кисәкчәләр, мәсәлән, генә, бит, иш һәм башкалар, хәбәрлек сүзләр, кирәк, тиеш, бар һәм модаль сүзләр керә. Димәк, мөгаен, ниһаять һәм башкалар. Хәзер әйдәгез мисалларга күчик. Башта мин үзем укып чыгам һәм шунда ук билгеләп тә чыгармын мөстәкыйль, бәйләгеч, модаль сүз төркемнәрен. Моңа кадәр махсус шартлы билгеләрне дә кулланырмын. Мәсәлән, мөстәкыйль сүз төркемнәрен м дип махсус шартлы билге куям. Бәйләгечкә б һәм модаль сүз төркеменә мд булсын. Беренче җөмлә. Апа тиз генә өчпочмаклар әзерләп кунакларын сыйлады. Әлеге җөмләнең беренче сүзе апа. Димәк, ул мөстәкыйль сүз төркеменә керә. Кем дигән сорауга җавап бирә. Димәк, исем дип язып куябыз. Алга таба тиз дигән сүз ул фигыльне ачыклый,
эш яки хәлнең билгесен белдерә. Бу очракта әзерләп ничек тиз дигән сорау бирәбез. Ничек дигән сорау биргәч, димәк ул рәвеш була. Рәвеш дип язып куябыз өстенә, мөстәкыйль сүз төркеменә керә. Генә дигән сүз бу җөмләдә өстәмә төсмер өсти, димәк ул модаль сүз төркеменә керә, модальнең кисәкчәсе. Кисәкчә. Алга таба өчпочмаклар. Гафу итегез, монда дип язырга кирәк. Өчпочмаклар, димәк бу нәрсәләр, нәрсә дигән сүз дигән сорау бирәбез. Димәк бу мөстәкыйль сүз төркеменә керә һәм исем дип билгелибез. Чөнки ул предметны белдерә. Һәм нәрсә дигән сорауга җавап бирә. Алга таба әзерләп, димәк бу сүз эшне белдерә. Мөстәкыйль сүз төркеменә керә. Нишләп дигән сорауга җавап бирә. Эшне белдерә, шуңа күрә өстенә фигыль дип язып куябыз. Кунаклары. Кем кунаклар, кемнәр дип сорау бирәбез. Мөстәкыйль сүз төркеменә керә. Исем дип язабыз өстенә. Һәм сыйлады, нишләде, шулай ук мөстәкыйль сүз төркеме. Нишләде, нишли, эшне белдерә, хәрәкәтне эшне белдерә бу очракта, димәк фигыль була. Алга таба икенче җөмләне карыйк. Марат сөйли, ләкин дусты аны тыңламый. Бу очракта кем Марат? Ул безнең мөстәкыйль сүз төркеме. Кем дигән сорау биргәч, исем була. Марат нишли, сөйли, димәк мөстәкыйль сүз төркеме. Эшне белдерә һәм фигыль дип өстенә язабыз. Ләкин дигән сүз ул бу очракта ике җөмләне үзара бәйли һәм шуңа күрә ул бәйләгеч сүз төркеменә керә. Бәйләгеч сүз төркеменнән теркәгечләргә. Теркәгеч дип язып куябыз. Алга таба дусты. Дусты, димәк дус кем? Мөстәкыйль сүз төркеменә керә. Кем дигән сорау биргәч, исем була. Аны бу очракта шулай ук мөстәкыйль сүз төркеме. Марат сүзен аны дигән сүз белән алмаштырганнар. Шуңа күрә ул алмашлык була. Димәк исемне алмаштырганга күрә. Һәм соңгы сүз тыңламый, нишләми. Бу очракта шулай ук эшне белдерә. Мөстәкыйль сүз төркеменә керә. Фигыль дип өстенә язабыз. Һәм тагын бер җөмлә карап үтик. Ниһаять, Айнур да бүлмәсен җыештырды. Ниһаять дигән сүз ул модаль сүз төркеменә керә. Ни өчен дигәндә, чөнки ул сөйләмдә мөнәсәбәт белдерергә булыша. Һәм модаль сүз төркеменең модаль сүзләренә керә. Модаль сүзләр. Аны икенче төрле кереш сүз дип тә әйтәләр. Алга таба Айнур ул кеше исеме. Айнур кем? Димәк, мөстәкыйль сүз төркеменә керә, исем дип билгелибез. Да ул бәйләгеч сүз төркеменең теркәгече. Димәк, бәйләгеч сүз төркеме. Өстә теркәгеч дип язабыз. Бүлмәсе, бүлмә, нәрсә дигән сорау бирәбез. Ул мөстәкыйль сүз төркеме, исем. Һәм иң соңгы сүз җыештырды, нишләде, эшне белдерә. Димәк, мөстәкыйль сүз төркеме, фигыль дип билгелибез өстенә. Шуның белән дәрес тамам. Шушы схеманы күз алдыгызда тотсагыз, үзегезгә җайлырак булыр дип уйлыйм. Игътибарыгыз өчен рәхмәт, сау булыгыз.